Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган язучы, Россия һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Хөсәен Ямашев исемендәге әдәби премия лауреаты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Мәдинә Маликова. Мәдинә апа, исәнмесез? Исәнмесез. Мәдинә апа, сез әдәбиятка журналистикадан килгән язучыларыбызның берсе дип әйтергә кирәк. Инде менә журналистикага сез укытучылыктан килгәнсез дип әйтергә була. Ни өчен дигәндә, иң әүвәл Минзәлә педагогика училищесы, аннан килеп инде Казанның педагогия институтының тарих һәм филология факультеты. Сезнең өчен укытучылык һөнәре ничектер менә дипломда гына калган күрәсең? Дөрес, шулай булып килеп чыкты, чөнки мин студент чагымда журналистика белән укыдым. Мин газеталарда языша башладым. Татар телендә һәм русчада. Менә шунда мин мавыгып киттем аның белән. Аны бик югары бәяләделәр. Минем ул мавыгымны. Миңа мәсәлән Комсомолец Татария газетасында язышкан вакытымда андан Надыров нейді, редактор иде, баш редактор дип аталмый инде, ул мен редактор дип аталайды. Ул мине бүлмәсенә чакырып кертте дә, миңа Комсомол өлкә комитетының мактау грамотасын бирде. Анда русларда языша иде. Менә мин татар авылында үскән, татар кызы нишләптер миңа эләкте ул грамота мин хәзердә саклана. Ул мине ничектер ихтирам итә иде. Бик мин институтны да тамамлый башлагач, инде дәүләт имтиханнарын бергәндә бирер алдыннан әле ул мине чакырып үзенә, мин сине эшкә ала алмыйм, монда калдыра алмыйм Казанда үземдә, чөнки минем урыны юк, минем газетада. Менә Шаянда корректор кирәк икән. Шаян ике телдә чыга иде бит инде. Менә русчада, татарчада укырга кирәк, хаталарын төзәтергә кирәк булган хаталарын. Шунда мине ул әйтте, бар син Бахтияровка керәле, мин җибәрде дип әйтерсең. Шунда кереп сөйләшәләр менә, аларга корректор кирәк. Мин кердем, Бахтияров миңа мәкалә язып китерергә кушты. Хәтерләмим инде, әллә русча, әллә татарча куштым икән, мине там корректорга мәкалә язу ник кирәк икән инде. Соңыннан гына аңладым, ул минем теге хаталарын төзәтергә сәләтле булуымны тикшергән икән шулай итеп. Мәдинә апа, менә сезнең бит инде педучилищега укырга керүегез, аннары педагогика институтына укырга керүегез барбыр, ничектә менә укытучы булу нияте бар идеме соң ул? Юк, бернинди андый ният юк. 7 еллык мәктәпне бетергән, әле ул чакта кем буласыңны белмисең дә, мин хыяллана идем. Ул чакта авыр еллар, үзегез беләсез, чабаталы, һәм нәрсә дип әйтим, телогрейкалы теге сырлы бишмәт. Сырма бишмәт киеп бардык без училищега. Миңа 7 еллык авылның 7 еллык мәктәбеннән мактау грамотасы биреп чыгардылар. Мактау грамотасы белән имтихансыз кирип була иде. Шуннан авылда безнең бер кардәш кызыбыз инде, кардәшебез, ул Минзәләнең педагогия училищесына кергән иде. Ул үзен 40 чакрым Минзәлә. Ул йөри иде шунда, шуңа ярып киттем мин. Училище турында сүз чыккан икән, сезгә менә педучилищеда укыганда, әле ул вакытта инде, әле булачак, әле исемнәре танылмаган Марс Шабаев, Ләбип Айтугановлар белән бер чорда укырга туры килгән булса кирәк. Һәм менә сез аларның иҗатын, ул вакыттагы инде шигырьләрен ишеткәннән соң, шигырь язудан туктагансыз янәсе. Нәрсә булды? Нәрсә, 7 еллык мәктәптә мин шигырьләр яза идем, дәфтәрем тулы бер дәфтәрем бар иде, шигырьләр белән тулы. Һәм аны сәхнәдән укый торган идем. Авыл хатыннары бик мавыгып тыңлый торганнар иде. Мин сәхнәне бик ярата идем, әлбәттә.
Мәктәптә укығанда да гел сәхнәдә, педучилищеда гел сәхнәдә, менә шигырь язу мәсьәләсендә мин тыелып тордым чыннан да. Шагыйрьләр күп иде безнең педучилищеда. Ягъни сез инде ул вакытта ук шигъриятне ниндидер бәя бирү дәрәҗәсе булган сездә. Булгандар күрәсең. 2013 елдагы бер әңгәмәгездә татар әдәбиятында романнар җитми дип әйткән булгансыз икән. Алар хәзердә җитми. Ни өчен? Романнар yazıla bit. Romanlı yazışı юкмы? Romanlarını yazışırlar җитми. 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 Менә алсыннар, язсыннар. Ул күрәсең, нәрсә дип әйтим, үтемле эш түгелдер дигән фикергә киләм мин. Роман язучылар әз бит. Мәдинә апа, менә җитми дип әйтер өчен бит теге чагыштыру кирәк бит инде аңлаймы? Менә сез нәрсә белән ничек чагыштырып әйтәсең? Җитмәү ул нәрсәдән? Сон ягыннанбы? İştelik yağından mı? İştelik yağından, менә сон ягыннан башта. Son yağından. Son ягыннан, менә әдәби китап укучы ул укый. Укый аңа күп кирәк. Бер китапны ул илтеп бирә китапханәгә, икенчесе шунда алып кайта. Аның романнар укыйсы килә. Менә андый укучыларны тәэмин итәрлек бездә романнар юк, чыкмыйлар. Алар күп түгел. Son дигәннән şulay uq sizin fikriniz, soңгы 100-200 yıl içindəgi ədəbiyyatını qarasaq, ул məktəb proqramısına sıyıb bitə kebek. Yani tanılğan isimlər küp түгел. Yani bu şul fikir tanılğan isimlər küp түгел deyib aytı, ул küpmü ул? Күп түгел, җитәрлек түгел инде һәр хәлдә. Менә әдәбиятны яратып, үзенең нәрсә дип, үзенең гомеренең шактый өлешен, тормышының шактый өлешен укуга багышлап әйтеп, ул шуннан тәм таба. Ул тормышның ямен шуннан таба. Менә аларны тәэмин итәрлек түгел инде бездә. Мәдинә апа, менә сезне татар хатын-кызлары арасында беренче роман язучы дип атыйлар, шулай бит. Әйтегез әле, менә булай дип әйтү, бу 100% булган факт итеп кабул итәбезме? Әллә инде бу безнең әдәбиятчыларыбызның, әдәбият галимнәренең фикереме? Беләсезме, татарның аның язмышы җиңел дип әйтеп булмый, язмышы авыр булган татарларның гомумән. Татар хатын-кызларның язмышын күз алдына китерсәң, мин бу хакта күп уйландым. Татар хатын-кызларның язмышын күз алдына китерсәң, үткәннәргә борылып карасаң, аларның аны язарга мөмкинлеге дә булмаган дияргә кирәк. Ягъни әле ул шартлар тумаган аларга менә шундый. Юк, ул роман язу өчен беләсезме, аңа мөмкинлек кирәк. Син арып талып, иде нәрсә дип әйтергә инде, хезмәт көннәренә эшләп көн буе, аннары арып талып кайтып, балаларыңны карап, үстереп, балалар туа торган, аларны инде тыярга мөмкин түгел, алай дип әйтү дөрес тә түгел. Аларны менә элек планлаштыру булмаган бит семьяны. Гаиләне планлаштыру дигән нәрсә булмаган, ул хәзер соңгы елларда гына килеп чыкты. Аңынчы, Ходай күпме бирә, шул кадәр бала туа. Анда туган балаларның күбесе бик иртә үлеп китә торган булганнар, яңалары туа торган булган. Анда инде татар хатын-кызының дияргә кирәк, андый шартларда яшәгән хатын-кызларның гомумән роман язып утырырга мөмкинлеге күп булмагандыр, генә әйткәндәй. Ул гомумән булмагандыр дип уйлыйм мин. Сезнең беренче романыгыз ул Шәфкать. Мәгълүм ки, инде ул безнең медицина тармагында эшләгән хезмәткәрләребезгә, шәфкать туташларына, табибларга багышлана. Әйтегез әле, сезгә кадәр бит әлеге тема Габдрахман Абсалямовның Акча чәчләрендә яктыртыла. Сез менә бу әсәрегезне язганда, минем романым Акча чәчләренең күләгәсендә калмас микән дигән уйлар булмадымы? Hiç андай уйлар булмады. Минем ул башкача туды. Врачлар темасына язарга теләгем булудан түгел. Анда минем бер айрым бер шәхеснең нәрсә дип әйтим инде, шәхеснең язмышын күрсәтү теләгеннән туды. Ул шәхес Зәйнәп Якубова иде.
ул медицина фәннәре докторы, профессор. Ул безнең журналга, мин бит Азат хатында эшлидем ул чакта. Ул безнең журналга килеп йөри иде, редакцияга, редакциянең редкалеге члены иде ул. Һәм аның миңа ниндидер аерым мәхәббәте бар иде. Шуннан соң мин дә аны инде миңа ул шул мине ул якын иткәч, мин дә аңа инде менә гел зур кеше итеп карый идем. Ул шуннан да зур кеше иде. Мин аны хәзердә тетрәнеп искә алам якын итеп. Менә ул әйтте миңа, менә шундый хәл булды. Советская женщина журналының редкалеге члены иде Мәскәүдә. Мәскәүдән килгәннәр моның турында язарга, мәкалә язарга шул редакциядән. Мәкалә килгәннәр дә язганнар. Һәм Зәйнәп Якуповага җибәргәннәр шуны. Менә без синең турында менә шундый мәкалә чыгарабыз. Ул мәкаләне юкка чыгарган, миңа ул ошатмаган, һәм тегендә Мәскәүгә язып җибәргән минем турында Мәдинә Маликова язсын дип тегеләргә. Алар аны тыңламадылар инде, мәкаләләрен чыгардылар. Менә аның зурлавы мине шул дәрәҗәдә иде. Ул әйтте миңа, Мәдинә, син менә повестьлар язасың, хикәяләр язасың, роман яз син дип. Беренче булып ул әйтте. Ягъни тәргиш бирде ул сезгә. Тәргиш бирде, ул мине рухландырды. Ул миңа әйтте, менә мин сиңа сөйләрмен вакыйгаларын. Син менә роман яз диде. Үзегез беләсез инде, мин эшлим, семья, балалар, роман язарга алындым мин, тотындым язам дип. Ләкин эш бик әкрен барды. Кызганычка каршы, ул Зәйнәп апа исән чагында ул роман язылып бетә алмады. Менә ансы үкенеч. Ул роман язылганын белми калды. Аның үзенә дә күп авырлыклар килде, аннан соң фаҗигалар килде. Роман вафат булгач басылып чыкты. Моннан 8 ел элек чыккан әңгәмәгездән бер үзек. Минем бәхет шуннан булган, мине язучыга санамаганнар. Тәнкыйтьчеләр дә игътибар итмәгән. Шуннан киткән система турында әйтергә ярамаган сүзләр. Бу сезнең инде менә шулай кыскартып алдым. Язучы итеп сезне кайчан, ничек таныдылар соң? Анысы бик төгәл әйтелмәгәндер бәлки. Тәнкыйтьчеләр миңа бик иртә игътибар иттеләр. Хикмәт шунда, теге хөкүмәт кешеләре җитдигә санамаган мине. Система җитдигә санаман. Бер заман минем беренче повестем чыкты, миңа Мәскәүдән шалтыраталар. Мәдинә, син иңдәмени әле? Монда Азатлык радиосыннан, ул чакта Азатлык радиосын тыңларга ярамый иде, аны глушить итәләр иде тырылдатып. Азатлык радиосыннан синең новелла дип, синең повестьны көннән көнгә укып киләләр дип. Менә ул кызык, ничек кенә ул шиле-пешледер дип санарга да була инде, ул беренче повесть бит минем. Аны Азатлыктан укып яталар. Бу бит инде әйбәт хәл түгел Совет хөкүмәте өчен. Алар да миңа бер сүз әйтмәделәр инде. Шул килеш үтте ул шунда. Үтте. Нәрсә өчен аны бирделәр? Чөнки ул повесть архитекторлар турында иде. Архитекторларга бер нинди иҗади мөмкинлекләр юк. Аларның кирәге юк илгә. Менә шул турыда иде ул повесть. Инде бу Азатлыкның ипие. Шуннан укып, аны күп муканнардыр, мин белмәдем дә, чөнки мин тыңлый алмыйдым аны Казаннан. Мәскәүдән тыңлый алалар, мин Казанда тыңлый алмыйм. Сезнең бер әйткән фикерегез бар. Әгәр дә мин Азат хатын журналында эшләмәгән булсам, мин язучы була алмаган булыр идем дип. Нәрсә бирде ул сезгә журнал, менә язучы булырлык итеп? Беренчедән, беләсезме, мине журналның редакторы Асия Фәридовна бик яратты. Ул мине бик яратты, бик күтәрде, минем әсәрләремне журналда бастырып килде. Һәм минем үземә әйтте, Мәдинә, мин уйлыйм, син язучы булачаксың дип. Ул мине дәртләндереп, рухландырып килде. Авыр туфрагы җиңел булсын, минем аңа рәхмәтем шиксез. Ул миңа алай гына түгел, мин язганны басу гына түгел, ул миңа заказ бирә иде.
Bir zaman Temalar neymi? İyi, min otpuskadan kelem, yol ittim indi, yoldan kelem. Ул мен айтам, менә без журналда киләсе елга нәрсәләр басыласын игълан итеп игълан бирдек журналда. Менә мин монда яздым. Исхакны кем үтерде дигән детектив әсәре чыгачак. Мәдинә Маликованың дип мин анда исемлеккә керттем сине. Исемен ошамаса үзгәртербез диде инде. Ләкин инде мин уйладым да, Исхакны кем үтерде. Мин әйтәм, монда ничек итеп язып була инде бу Исхакны кем үтерде. Шуннан соң мин әйтәм, ой, бу әсәр бетәргә тиеш. Ой, үтерделәр, пычаксыз суйдылар дип әйтеп. Исхак башын тотып дип минем башка шундый фикер килде. Исхакны үтерү шул булган. Нәрсә дип әйтим, үтерү түгел, менә нәрсә, ниндер аңа афет китерү булган. Әйтеп әйтен, пычаксыз суйдылар дип. Пычаксыз суйы, әйе. Шул. Аллегория чагыштыру. Әйе, Исхак үзе исән калай. Мен уйладым да, шуннан соң басыла журналдан журналга бу повесть басыла башлады 2нче ел инде. Шуннан без районнарда йөрибез, колхоз председателе миннән сорый ди кызыксынып. Исхакны кем үтергән? Ник үтергәннәр аны дип миннән сорый, сабырсызланып диген нәрсә килә моның ничек беткәнен. Мин аңа әйтмәдем. Укып белсен дидем. Менә Мәдинә ханым, миңа күптән түгел үзәк каналларның берсеннән сугыш турында яңа бер фильм карарга туры килде. Аның төп герое хатын-кыз. Ул инде сугышта катнаша, сугыштан кайткачыннан тыныч тормышта үзен таба алмый. Нинди генә эшкә барып тотынса да, аңа гел киртәләр очрый, проблемалар килеп туа, һәм ул соңыннан менә ниндидер мәгънәсез үлем белән үлеп китә. Сез менә әйтәсез, әсәрләр, әдәби әсәрләр, алар оптимизм белән, кешегә ниндидер яшәүгә өмет чаткысы белән төгәлләнергә тиеш дип. Бактың исә, менә шундый сценарий белән тәмамлана торган әсәрләрдә була икән. Була, андыйларда була. Алар кешедә нәрсә тәрбияли ала? Чөнкелеккә бирелдермиме ул укучыны, тамашачыны? Менә мин яза үземдә мин уйлыйдым. Һәр начарлыкны төртеп күрсәтергә кирәк, аны укучы дип әйтгәндә кешеләр бетерергә тырышсын дип. Минемчә, мин ул караштан бераз чигендем. Чөнки тормыш бик катлаулы, анда яхшылыкта, начарлыкта булып торган булачак. Аннары китапны бит инде аны югану өчен укыйсың, дөресен генә әйткәндә. Әсәрне. Ул сиңа ниндидер юаныш бирсен, ул сиңа ышаныч бирсен. Киләчәккә якты караш тудырсын дип уйлыйм мин хәзер. Элек миндә максимализм кешеләргә иде, конечно. Дөресен, конечно, мине. Тамашачы, укучы үзенчә укыганнан соң дип әйтгәндә үз фикерен булдырырга тиешме ул әсәр буенча? Әллә ул язучы күрсәткәнчә язучы тасвирлаганча гына уйлый аламы? Тамашачы дип әйткәндә инде ул күз алдына килә кинофильмнар, сәхнә әсәрләре. Укучыга килеп әйткәндә, дөресен генә әйткәндә, аның үз фикере була инде, әлбәттә, әсәре турында. Ул килешсә, килешмәсә инде бәхәсләшә, каршы төшә. Бөтен укучыга да ярап та бетеп булмый. Иҗатта минем өчен иң беренче чиратта хис туа. Әлбәттә. Аннан шул хисне бирерлек герой шәхесне эзли башлыйм. Шулай. Сезнең менә бөтен әсәрләрегез шушындый юл белән язылдымы? Башта хис, аннан соң герой. Беләсезме, минемчә башта хис.
Ул менә Шәфкатьнең язылуы ул әлбәттә Шәхескә бәйле. заказ белән булган кебек иде. Әйе. Ләкин анда хис бик көчле иде. Минем Зәйнәп апага минем хис бик көчле иде. Миңа Ягъни ул шуннан да сездә иҗатка хис уята алды. ул хис уятты, хис тәргиш бирде миңа. Менә аңа булган мәхәббәтемне минем ул бит миңа нинди яхшылыклар эшләде. Аның мин яхшылыклар эшләүдән генә түгел, ул үзенә карата, үзенә менә хис уятты, үзенә карата. Минем күңелдә аңа карата мәхәббәт. Менә мәхәббәттән туды ул әсәр дип әйтергә була. Кешене яратуда хис иң төбе нәрсә хис. Сезнең алайсам бу менә романнарыгыз алар хис аркылы барлыкка килгән геройларны табу ул бик катлаулы мәдәният. Сез аларга ничек геройлар табып бетер алдыгыз? Ул үзеннән хис булса, аның теге ул бит инде нәрсә дип әйтик, роман бер кешенең тормышын тасвирладан гына тормый. Әйе. Ул бик катлаулы романның тууы, бик катлаулы вакыйга, ул бик катлаулы бер нәрсә дип әйтим инде. Бик катлаулы ул, катлаулы туа. Ләкин аңа тәргиш бирә, менә аның тууына тәргиш бирә хис әлбәттә. Менә ул бик кызык. Тик торганда, менә мин Арыш тәме дигән романым бар минем. Аның өчен миңа Тукай бүләге бирделәр. 17нче елда. Әйе. Менә хәзер быел бирделәр миңа халык язучысы дигән исем. Халык язучысы хәзер мин. Шуннан соң менә ничек туа дип әйтәм, иеме? Менә ул Арыш тәме дигән роман ничек туды? Мин тыңлыйм радио, татар радиосын. Татар радиосына русча тапшыру бара. Тапшыру бара, и һәм бер хатын, шул рус хатыны сөйли, шундый итеп сөйли, җыр-җырлаган кебек. Сөйли ул җыр-җырлаган кебек, менә күңелләрне актара торган, иеме? Нәрсә турында сөйли? Арыш сортлары турында сөйли бу. Селекционер икән. Ярый, сөйләде бу, мин күңелгә салып куйдым, бу хатынны табарга кирәк миңа дип. Шуннан соң бераз вакыт үткәни, бу тапшыруны яңадан кабатлыйлар. Гафу итегез. Яңадан кабатлыйлар бу тапшыруны. Мин моны күңелгә тагын салып куйдым, тукта, бу хатынны табарга кирәк миңа. Ничек итеп ул шул арыш турында, арыш игү турында шулай итеп җыр-җырлаган кебек итеп сөйли ала. Бардым мин моңа, ул мине кабул итте, сөйләде. Арыш турында гына түгел, тормыш турында сөйләде бу. Менә шуннан соң ул әйткән вакыйгалардан аларга тәргеш инде минем күңелдә саклана торган башка вакыйгалар бар. Шуларны бергә кушып, башка язмышлар бергә кушып яздым. Мен бик яратып яздым мин аны. Һәм ул уңышка иреште. Ул ел китабы булып табылды. Аңа ел шундый мактаулы ни бирделәр, диплом. Китап ул товар, китап ул сатылырга тиеш, китап ул табыш китергә тиеш. Бу сезнең фикер. Һәм сез язучылар арасында иң беренчеләрдән булып, китапны үз хисабыгызга чыгарып, үзегез тараткан кеше. Ул мин генә түгел, андый бар. Бар инде язучылар бар, әйе. Менә бу юлга барырга дип әйтик инде. Бу хезмәткә алынырга ул бүгенге тормышның менә шушы катлаулы шартлары итәрдеме? Китап нәшриятында шират көтеп кенә утырып булмый идеме, китапны чыкканын көтеп? Нәкъ менә соңгысы. Китап бит ул нәшриятта, безнең нәшрият бер генә бит, дөресен әйткәндә, безнең саллы, шәп дәүләт нәшрияты, Татарстан китап нәшрияты бик танылган, ләкин ул сине генә чыгарып утыра алмый бит, синең китапларыңны чыгарып утыра алмый. Ул план белән эшли. Планны ул бер ел алдан төзи, анарысын бер ел алдан әзерләнә. Синең язган китабың тиз генә барып җитми укучыга. Минем тизрәк, минем ашыгыш, менә мин шулай янып киеп яздым, шуны укучы алып укысын тырышам. Әле бит бу эшне башларга мәдәни апа башлангыч капитал да кирәктер. Башлангыч капитал менә шул
Min burçka alganım yok. Bir kaşında kredit alganım yok. Şul gonorarlardan Gonorar akçasına siz kitap bastırasız, kitap bastıram. onu satasız, ondan Yok, kirgen onu- akçanı tağın şu icatqa kirtasız. İyi. Bir kitap çığa, onun ul satıla. Nişiktir şulay buldu. Mine bir intervyuğuzda siz yazışı için kitap satıp yürü edem kora bitol. İyi. Nişlep edem kora Medine apa yatı nersedan o? Yatı nersede- Yazışının Bütünde statusuna turu kelmiyor. İkinci hüner o. İkinci türlü hüner. Bu hüner bilen Spesialist degan narsa var. Kitap satışı üzerine bir hüner, yazışı üzerine bir hüner. Ул şulay, mine kitapını yaza, onu kitapını çıkarışı var, neşir. Neşirden son kitap satışı kile. Bunda indi bu aptırağından diyerge kirek. Bugün bu sistema bizde işli mi? Ali Hamanda bana yazışı bu kubrak bu işler yazışının jilkesinde mi? Yok, yazışı jilkesinde tügül, yazışı jilkesine düşerge tiyişte tügül. O sistema işli, kitap kibitleri var. Onlar işlep tıra, kitaplar satılıp tıra. Lakin onda yazışlar işlemiyorlar. Nişik olar, gündüz kitap satsınlar, iş bilen roman yazsınlar. Tergetlegenim, bana bu sistema işlep yazışıga anın ecri var mı? Bilesizmi, bunda indi yazışının üzünden turadır deyip uylayayım ben. Ayy. Menen kitap satıla turgan bulsa, okuşu onu özünün nerse de bitim, gadil hizmet bilen tapkan akşasını birip bu ağır yıllarda ki şul kitapını satıp alatırgan bulsa deyip uylayayım ben. Nerse de bitim, bir cevaplı iş. Kitap satışlar, onlar kitap satı bitim jingil iş tügül. Kitap ona Tatar kitabına bugün reklamı jiteme. Bizim bir hazır tamaşaçı okuşu şunday. Ona bir tane reklamı da gerek. Şulay bit. Mesela bir yazıcı özünün kitabını yazdı da kibitke ornaştırdılar da ona bir tane halk tımırlı var mı tırgandır? Ona niçik tanıtırgan mı tamaşaçıga? Başta. Mena siz rahmet bu meseleni ko'taruvingizga. Mana u reklama meselesi mende u qo'zg'almagan masala bo'lib turadi. Mana masalan bu endi tatarcha menim chiqdi. Mana men olib keldim bunda. Tatarcha chiqqan kitap Sandığaç'ın ko'z yoshi. O'qigan kishilar buni yaratdik deylar. Lekin anga bir nindi reklama yok, bir qayda men anga reklam bera olmadim. U o'z vaqtida nechikdir itmedi, o'tib satılıp bitmedi. Benim гадәттә kitaplarım bir yıl içinde satıla turgan idi. Yok, tıyılıbırak tıra. Uzakka sızıldı bunun satılığı. Belki şundan da mena okuşular da məlumat yoktur. Yok, məlumat yok. Yoksa anın mena bitminde bizim elikке tanılgan jirşimiz Vafira Gizatulina'nın portreti bunda. Trenerlik vakıgalar. Hazır men söylегенде de özümde trenip koyam. Şundan da hazır men mena şunsu var bilesizmi? Mena benim ki romanlarımdan okup iyimi şul çırның tasvirini köreler kişiler. Men bit gel mena bugünkü turmuş, hazırki turmuş şu yazgan çırda bara turgan turmuşunu yazam. Yani kişiler özlerini tanıy. Yok, kişilerin özlerinden değil, öz yazmışlarını tanıylar. Öz yazmışlarını tanıylar. Öz yazmışların, özlerini geçirgenlerin tanıylar. 2014 yıl yazıcılar bugün kimsetilgen şahıs ayrıca yaş avtorlar kızganış degensiz. Elbette. Yaş avtorlar degende nerse kızganış yaş avtorlar? Yaş avtorlar bilesizmi? Men bitinde bir köpten yazışı, kort yazışı diyerge gerek, iyi mi? Tanılı halk arasında tanılı jingil iş tügül. Yaş avtorlarga yerdem kerek bit. Yerdem kerek, reklama kerek mine olarga. Olarga ayrım iktibar kerek de bileyim. Yani halk arasına çıkarırga. İyi.
Гаилә минем өчен һәрвакыт беренче урында булды. Роман язу авыр хезмәт, аның өчен тулысынча башка эшләрдән азат булырга кирәк. Сез инде берникадәр бу мәсьәләгә тукталдыгыз. Авыр хезмәт дисәгез дә, әле дистәгә якын роман язгансыз. Димәк, ничек итеп вакытны түгел, бер дистә. бер дистә төгәләйе. Каян вакыт таптыгыз алайсам? Ул беләсезме, менә нәрсә дип әйтим, гашык булсаң, гашык булган кеше вакытны менә ул гыйшык белән шөгыльләнергә каян вакыт таба. Урлап булса да. Беләсезме, эштән кайта идем, редакциядә эшлим бит инде, семья, гаилә, балалар, аннары балаларны йоклатасың, ирең шулай йокларга китә, син Төнгө сәгатьләрегезне уйлыйсыз. Язасың килә, язасы бар бит. Менә син уйлагансың, көне буе башыңда йөргән, менә йөрәгеңдә шундый кичерешләр кайный. Син инде утырасың язарга. Мәдинә апа, Төнгә яза идем. сез бит прозаик язучы гына түгел, сезнең драма әсәрләрегез дә бар шулай бит. Аларның берничәсендә безнең республика театрлары сәхнәсендә дә куелды, Әлмәт театрында да, Минзәлә театрында да, Тинчурин театрында да. Әйтегез әле, менә бүгенге көндә, дип әйтик, бүгенге көндә генә түгел. Кайбер әдәбият галимнәре драма әсәрләрен әдәби әсәр итеп кабул итмиләр, әдәби әсәргә санамыйлар. Ягъни ул әдәби жанр түгел дип баралар. Сезнең фикерегез, ул чыннан да ул әдәби жанрмы, әллә ул башкачамы? Драма Ул башкача, дөрес, ләкин ул әдәби әсәр. Беләсезме, мин аны инде тотынып карап, менә куелдылар алар, ниләр минем пьесалар, әлбәттә бик зур рәхмәт аларны куйган өчен. Ләкин мин әйтә алмыйм үземне, бик яхшы оста драматург дип әйтә алмыйм. Әйтәсе килә, әлбәттә. Мәдинә апа, тәрҗемә әсәрләре турында bir fikrim бар. Нилектән туды? Сез үз әсәрегезне үзегез русчага тәрҗемә итеп чыгарган язучы шулай бит. Менә нәкъ шушы роман, Кызыл гөл романы. Красный цветок. Без татар язучыларының әсәрләрен тәрҗемәләре алар халыкара аренага Россия масштабында чыгарып, татар язучысын, татар әсәрен танытып буламы? Безнең тәрҗемә әсәрләре башка милләт укучысына ни дәрәҗәдә кызык микән? Бу кузгатылмаган мәсьәлә дип әйтергә була минемчә. Мин әлбәттә инде менә бу кызыл гөлне булай гына тәрҗемә иткән идем инде мин. Нәрсәдер башка әйбергә тумаган идем әле башка романга, туктале тәрҗемә итим әле дип. Оны бик тиз чыгардылар. Миңа Татарстан китап нәшриятының нәрсә дип әйтим, мөнәсәбәте искиткеч яхшы. Мин Татарстан китап нәшриятына минем ихтирамым бик зур. Татарстан китап нәшрияты гел яшәсен иде ул, булсын иде ул. Һәр вакыт. Бик күп әсәрләрем анда чыкты минем башыча. Менә бу Красный цветокны тәрҗемә итеп тә бетермәгән идем мин. Килдем нигә Татарстан китап нәшриятына. Менә мин әйтәм, менә шундыйрак итеп, нитә дип берничә битен. Бер 10 битне алып бардым. Менә мин әйтәм, менә шушылай итеп тәрҗемә итәм мин. Һәм 3 айдан мин аны китерермен сезгә. Кертәсезме планга, киләсе ел планны? Керттеләр алар, беләсезме? Бу нинди яхшылык бит бу. Укучысын таптымы Мәдинә апа тәрҗемә? Укучысын тапты. Ни мәгънәсендә ул ел китабы булды. Ул беренче дәрәҗәдәге дипломга лаек булды. Димәк, ихтыяҗ бар русча тәрҗемәгә булып чыга бит инде. Бардыр, күрәсең, валлай аны китапханәләр биргән. Китапханәләрдә билгели бит аның ел китабының урыны. Укучылар санына карап, китапны алуга карап. Китапханәләр шулай күрсәткән. Бу китап рус телендә ул елны русча чыккан китаплар арасында беренче урынны алган. Бу мине бик гаҗәпләндерде. Безнең әдәбиятта да, тормышта да аталар һәм балалар проблемасы бар.
Әдәбиятта дип әйтү, әдәбиятта ул яктыртылып килде, яктыртыла. Әйтегез әле, менә бүгенге көндә өлкән буын белән яшь буын арасында ярылып яткан нинди проблемалар бар дип әйтә аласыз? Алар ул турыда минем бик алай җентекләп уйланганым юк. Чөнки бу фәлсәфи мәсьәлә, фәлсәфи ул фәлсәфи мәсьәләгә килгәндә, беләсезме, минем бик төпле уйларга, аңа утырып уйларга кирәк. Аны белән шөгыльләнергә кирәк махсус. Сезнең ике әсәрегез шәфкать һәм шешкә балы мәктәп программасына кертелгән. Шулай бит? Әйе. Яшь буынны бүген тәрбияләүдә иң үтемле чаралар нәрсә дип әйтер идегез? Әдәбият белән без тәрбияләргә тиешме? Гаилә монда төп рольне башкарырга тиешме? Мәктәпме? Тәрбиянең чаралары бик күп төрле аның. Тәрбия бит ул бик катлаулы һәм күп тармаклы. Күп тармаклы. Менә шул тармакларның берсе инде ул әдәбият. Әдәбият ул китапны укырга бит әле балаларның бөтенесе дә бик сәләтле дә түгел. Бөтен кеше егылып китап укый дигән сүз дөрес түгел ул. Китапның укучы ул бер өлеш. Берәү җырларга ярата, берәү китап укырга ярата. Менә шулай. Ягъни яшь буынны тәрбияләүдә әдәбият бүгенге чынбарлыкны исәпкә алып, китап укымауны дип әйтик инде. Барбер лидерлык позициясендә тора алмый дигән фикердәсез. Юк, ул инде лидерлык позициясендә шунда тора. Әдәбият ул башка нәрсә дип, башка өлкәләргә этәргиш бирә. Этәргиш бирә. Ул музыкага да. Музыкаль әсәрләрнең күбесе әдәби әсәрләр нигезендә языла. 1990 еллар башы сез гуманитар ярдәм күрсәтү максатыннан Татарстанда оештырылган бөтен татар Кызыл Ай җәмгыяте президенты вазифасына керешәсез. Бер карасаң, бу җәмгыятьнең әдәбиятка, сәнгатькә бернинди якынлыгы юк кебек. Нинди итәргеч булды менә шушындый вазифаны үз җилкәгезгә алырга? Елларның булганчык булуы, вакытның, заманның шул каты буталып бетүе беренче чиратта дип әйтер идем мин. Кая барып бәрелергә белмисең, нишләргә белмисең. Чарасызлык? Чарасызлык дип әйтер идем мин. Анда бит нәрсә бар тию. Бөтен татар İçtimai üzəgi var idi. TİU'nun var idi prezidentim Mülükov degen. Marat Mülükov. Marat Mülükov degendi. Şundan soң ул менә оештырды. Ул бик күп нәрсәләрне оештырды. Мин аның турында очеркта яздым, аны бик яратып укыдылар. Марат Мülükov мине бер заманны чакырды. Ул төрле оешмалар оештырадыр ел. Мәгариф оешмасы, анда мәктәпләр, анда әйтеп тә бетерә алмыйм мин аларның бөтенесендә. Үземә кагылышысына килгәндә, шул ул мине чакырды. Ни ди, менә сез Шәфкать дигән роман яздыгыз бит ди. Безнең бит, безнең революция кадәр ди, безнең татарда ди хәйрия оешмалары күп булган бит ди. Менә ди, килеп сөйләгез әле безнең нидә ТИУга ди. ТИУның җыелышына. Мин барып сөйләдем инде, нәрсәсе бар аның. Барып сөйләгән идем, шуннан соң үземә оештырырга туры килде. Инициатива күрсәтсәк. Аларның нитте менә ди, Тәлгать хәзрәт әйтте ди, Уфадан гуманитар ярдәм җибәрәбез, 10 тонна. Аны менә кайтарыгыз да өлешегез менә фәкыйрьләргә дип әйтә ди. Булай гына әйтелә, кайтарыгыз да өлешегез. Аның шартлары бар бит инде, ул гуманитар ярдәм үзенең ниләре белән, үзенең шартлары белән килә. Хәзер беренчедән ул эшкә хөкүмәт ярдәм итми берничек тә. Әгәр син аны алып кайтарасың икән, бигрәк тә мөфти хәзрәт җибәргән ярдәмне аны кайтартырга кирәк. Аның транспортына да түләнми бер нәрсә. Син ул бөтен эшне үзеңә дә өлеш бирелми бернинди дә, чөнки ул исемлек белән килә. Исемлек. Һәр кешегә 8 кило 3000 кешегә менә бирергә.
Менә шуннан соң хәзер аңа алынучы булмады әлбәттә, чөнки транспортка да бирмиләр, бер нәрсә дә бирмиләр. Мин бардым Татавтодорга, алар миңа аны кайтарып бирделәр. Шуннан Үзегезгә җигелеп тартырга туры килде. Үземә үй буенча өләшеп йөрергә туры килде. 1977 ел, ул вакытта сезгә 35 яшь булган, сез Коммунистлар партиясе сафына кергәнсез. Менә язучы кеше өчен ниндидер фиркадә тору, партияда тору, ул иҗат ягыннан шикләмәдеме сезне? Беләсезме, анда коммунистлык партиясына керү ул формаль эш иде, дөресен генә әйткәндә. Мин бит шундый җирдә эшли идем, анда коммунист булмаган кеше эшли алмый иде. Яки син эштән китәсең, яки коммунист буласың. Мен беләсезме, мин бик соң кирдем ул партиягә. Ул мәрхүмә Сәфәридина әйтте инде, син монда эшли алмыйсың, әгәр коммунист булмасаң, кир партиягә дип. Мин андый шарт куелгач, мин кирдем инде. Коммунистлар белән дөнья тулганы, монда бөтен коммунистлар. Шулай да менә бу партияның эшчәнлеге дип әйтик инде. Барыбер сез бит инде аның җыелышларына йөрисез, теге взносларын түләп барасыз. Шулай бит инде ул партия барыбер формаль рәвештә дисәгез дә, сез бит инде аның әгъзасы. Менә ул партия таркалган чорларда дип әйтик инде 90-нчы еллар башында. Сездән инде булса бер кичериш булдымы? Битте инде бу партия. Нишләр без инде дигән әллә инде бер хистә тумады. Ул формаль нәрсә, мине ничектер чакырдылар анда райкомга, тикшерәләр шул взнос түләү мәсьәләсен. Мин артык түләп барам икән. Шуны нишләп ди син артык түлисең ди, син әллә нәрсә ди шунда. Мөнәсәбәт шундый инде партия оешмасына. Шунда отырган егет әйтә, нишләп ди син артык түлисең ди. Мин әйтәм, партия оешмасы секретаре бер сум, бер тәңкә бир дип әйтә, мин 10 тиен бирергә тиеш икән. Аны кем белә инде, аны кем санап торган. Бер тәңкә бир дип әйтә, мин бирәм дим. Ул әйтә, син алай әйтмә ди, син белеп түлә ди. Аны нәрсәсен белеп түли торасың, күптә түгел инде шунда. Тәртибе шунда икән, аны белән вакланып тормыйсың инде. Минем сезнең биографияда менә сукландырган бер факт турында әйтмичә булдыра алмыйм. Сез инде моңа күп еллар узса да парашюттан сикергәнсез. Менә кемнәрдер әйтер инде моның нәрсәсе бар инде дип, әмма шәхсән минем үзем өчен парашюттан сикерү ул бүгендә менә ничектер буй җитмәслек бер эш кебек тора. Шундый нәрсә әйтәрсез парашюттан сикергә? Тынгысызлык. Тынгысызлык. Институтта укганда шахмат уйнадым. Шуннан бер заманы күрдем, парашют не бар икән, түгәрәге оеша икән, университет каршында. Шуннан соң мин әйтәм, карары монда барырга кирәк миңа. Өч ай йөреп укыдым инде бер ишти кергәнче. Аннары шул 3 ай минем белән ул курсларга йөргән кешеләр берсе сикермәде ахыр чиктә. Ни өчен? Сикерешсе бер мин белмим, теләкләр булмагандыр. Аның артыннан йөрергә туры килде. Аны сикерү өчен нык йөрергә туры килде. Нәрсә дип әйтим, тырышырга, ирешергә туры килде. Парашют белән сикердем мин шулай итеп. Шуннан институтта шахмат уйнап, институтның чемпионкасы булдым. Чемпион касы дим инде. Чемпионы булдым хатын-кызлар арасында. Кызлар арасында беренче тактада уйнадым. Теге вузлар белән ярышта йөридек. Име, КАИ чемпионкасын җиңдем мин. 5 тапкыр. Бик горурланам, КАИ чемпионкасын. Алар бит ниләр? Физиклар, ниләр, математиклар. Физик-математик дигәннән, Мәдинә апа, сезнең дә бит математикага хирыслык булган. Булды,
педучилищені тамамлаганда математика оқытушысы мені бик қаты үгітледі, сен физматқа кір дейді. Ne için siz bu yönelişini söylemediniz? Мен ол юнәлішін söylemedim, onun бик нейді. Стипендия аламам деп, çünkü пединститутта, педучилищеда математика ez көлемде беріледі. Мен imtihansız кірдім әлбәттә институтқа. Стипендия ала алмасам, оқи алмайдым. Стипендия керек еді миңа. Sizning sport bilan do'stlig'ingiz, bilimcha siz Qozon suv yilg'asida da oshiq suvda yüzerga yaratasiz. Sport bilan do'stlik mana bu shaxmat bilan deb aytaylik, yüzүү bilan ul bugunda davom etami? Ул шахматты мен көптен ташладым инде. Минем улым, өлкән улым суверен Татарстанның беренче чемпионы булды. Шахмат буенча. Шахмат уйнарга аны мин өйрәттем. Ул кандидат мастера спорта. Мин ул шахматлар шул университетта ул беренче тактада уйнады, университетта укыганда. Беренче тактада уйнауның нәрсә икәнен беләсез инде. Минем университетның чемпионы иде. Аннары менә суверен Татарстанның беренче чемпионы булды. Ул аннары университетка кергәндә дә мин аңа әйттем, улым, син ул бик мәктәптә укыганда бик маугайда шахмат уены белән. Мин әйтәм, син шахматны сайлама һөнәтеп һөнәрең итеп. Ни өчен? Ни өчен? Шахмат кемгә кирәк әле ул хәтле? Кем була ул? Ул бик зур уңышка ирешсә, пионерлар сарайында шахмат түгәрәген алып бара инде. Безнең Нәҗметдинов бар иде, шахмат буенча чемпионыбыз, ул гроссмейстер иде. Ул аны тормышын мин теләми идем, нигә Ильяска, улыма. Ул шулай итеп, аннары мин әйтәм, төпле һөнәр, башка төрле. Ул физика буенча, физфакка кирде инде, физфак диләр инде. Физика буенча укыды. Барыбер менә математик фикерләү сәләте сездән балаларга бирелгән булып чыга. Алай дип әйтеп турдан-тур әйтеп булмый. Әмма югалмаган. Ул акыллы малай булып чыкты. Ул оптика буенча аспирантурада укыйды. Менә булгаур еллар башланды да, аннары ул китте программист булып, хәзер Канадада китте инде аннары. Монда урын тапмады ул үзенә ахыр чиктә. Фәнни хезмәтләре дә бар иде. Инде аны кандидат технических, шунда физических наук дип фәнни журналларда да күп мәкаләләр дә чыккан иде. Монда әйтәләр инде, әгәр монда калган булса, әллә кайчан инде булай иде, профессор булай иде дип. Сезгә 70 яшьләр тирәсендә әйткән булгансыз, мине әле иҗат җибәрми дип. Иҗат сезне бүгендә тотып торамы? Тотып тора, беләсезме? Менә миңа бик авыр чорлар кичерергә туры килде. Авырлыклар килде. Беләсезме, иң авыр минутларда, иң читен чакларда мин шул хезмәтемә ябыша идем. Рәхмәт син бар әле, рәхмәт син бар әле дип. Менә бу тәрҗемәләрне эшләүемдә шуның белән бәйле бер никадәр дип әйтергә кирәк. Яңа әсәр язарга минем кешемнән килми. Әмма тәрҗемәне эшләп була иң авыр чорда да. Чөнки ул бит нәрсәгәдер аның үзәге бар. Аны эшләп була. Бик хәсрәтле чагында да эшләп була. Мәдинә апа, менә без бүген тел турында бик күп сөйләшәбез. Татар теле, аны ничек саклап калырга, ничек үстерергә, аның кулланылышын ничек киңәйтергә. Әйтегез әле, сез язучы буларак нәрсә киңәш итәр идегез безнең халыкка? Иңелек мәктәп кирәк, әлбәттә, мәктәптә укыту кирәк. Менә мин үзем татар халкының баласы булуым белән булуыма бик шатмын, бик бәхетле мин. Минем руслардан бик бер ким җирем юк. Киресенчә, менә бу урын Татарстанда яшәүче русларның күбесенә татарча белмәгәннәргә караганда мин бәхетлерәк, мин күпкә бәхетле.
Çünkü min Tatarça da bilem, Rusça da bilem. Min 14 yaşa kadar bir Urus da görmegen. Tatar mekebinde okup çıkan kişi, elle min koysa Urus'tan kim min. Minlerde de olardan nege köpke bäxitlerek dep oylayım min. Tatar boluğum bilen min bik bäxitli. Tatar balası boluğum bilen. Bunu anlamayan kişileri min gajeplenem. Mine İngiliz dilini köp öğrenip qaraysan, eme İngiliz dilini min bik köp yıllar intigip okudum, nujardım. Lekin onun kullanışta yok ol. Kullanışta bulmagaç onun keregi de yok. Mine munda Tatarstanda Rusçanı kerek bulgaç bitini biz öğrenemiz bit. Tatar tilideki şulay kerek bitinde. Onun kullanılışını içe göstergesin. Nersenin? Tatar tilinin kullanılışı şulay yoktu ki keng dairede deyip eytip bulmuyor bugünkü günde. Ул бик киң даирәдә, беләсезме? Менә мин яшь чакта мин килгәндә, Бамын урамында татарча сөйләшүче юк иде. Урысча сөйләшәләр иде. Хәзер кая барма татарча сөйләшәләр. Хәзер татар теле кимеде, мәктәпләр кимеде әлбәттә. Но сөйләшүчеләр кимемәде бит. Сөйләшүчеләр күп бит. Кая барма урамда кулланышта бит ул, бик нык кулланышта татар теле. Вакытлыча bir чигиништер дип уйлыйм мин. Чөнки ул була гына юкка чыга алмый бит ул тел. Мәдинә апа, Кулланышта ул. бик зур рәхмәт сезгә. Шундый истәлекле әңгәмә өчен. İjat әле сезне зак еллар җибәрмәсен, үзендә тотсын. Һәм инде Бирсен Ходай, ул яшәү дигән сүз ул. Безнең тамашачыларга, безнең укучыларга әле сезнең менә тулы дистә дип әйттегез бит. Дистәнең инде теге ягына чыккан тагын бер романыгызны күрергә язсын. Ой, бирсен Ходай, бирсен Ходай. Рәхмәт сезгә.